Assalamu alaikum rahmatullahi ve berekatuhu hürmetlerimiz. Bugün Müslüman kalenderi boyunca Zilhicce ayının 9. yani Garefe günü. Bu günü hocda bulgan kişiler Garefe tağı üzerinde üyleden alıp kıyaş bayıganğa kadar dualar okup dilekler tilep duralar. Şuna göre Garefe günün hocının en ehemmiyetli noktası deyip de yürütülür. Çünkü bu izgi jirge kelip gıibadet kılu izgi hocının ayrılgısız ülüşü bulup dura. İselmesiz muhterem tamaşaçılarımız, irtege Müslümanlar İslam dinindeki en zor beyramlarının birisi Kurban Beyramın bilgili. Beyramımız 3 gün devam etecek. Beyram günlerinde ilerimizde tügül, uramda aşırağın kişilerge de küleş yüzlü bulayık, iyilikler kılık. Mine görürsüz günleriniz dağında yemlenip gidecek. Bizde Olmaz Gereyev, Ülfiye Şamsuarova icad türkümümüz bilen günügüzge yem üstep manzara tapşırığın başlayız. 19 iyun bütün dünya kübelekler günü. Şulmaydan Qozonda kübelekler beyremi uzayken. Mene әлі біз береге келген вақытыбызда, шол 90-шы yıllarның ақырында, мында әлі бұрынғы әсәрләр сақланғаны көріне еді. Бәхәс ызғышқа айленмесін үшін этикет қағидаларын іске түсірге керек. Мәскеу қаласында bir бик қызық музыкаль группа бар, аның исеме Суфикслар. Birinci iştüge bir kızık tıyılırga mümkün. Türkümnің solisti İldar Şeymardanov zamana kişisine barlık muzikal oyun kurallarının yoңғырашын білу zarurdy. Sintaksis yaki singarmonizm kuşmağınlar eltağın. Мәскеу etno gruppasının tüp ehemmiyeti de, yani fişkisi de şunda. Bu yaş tatar muzikantlarından turgan türkümni qayda şıratıp bula. Onlardan qayan ilham alun kilesi videozmada biliriz. İcadi kişilerge xas bolğança, Sufiks türkümü solisti İldar Şeymardanovlar gailesinde barısı da diyerlik nindidir oyun kuralında oynagan. Qay vaqt gilerinde konsertlarda uyuşturganlar. 93 yaşlık babaları көңіллі tatar taqmaqların başqarganda, gaileleri bilen ona qoşulub jırlay turgan bulalar. Fikirdeşler гадәттә birge jıyıla. Muzika ülkesinde de şulay bu. Dinara Yoldaşova үзін тавыш тикшерүче дип атый. Мыннан тыш тавыш терапевты дей. Аның фикеренчә, музыка деваларга да сәләтле. Татарская культура очень богатая. Татар мәдәнияты төрле музыкаль күренешләргә бай. Бигрәк тә борынгы җырларны яңаша тәкъдим иткәндә ул аерым ачык шагыла. Илдар һәр вакыт ниндидер яңалык эзли. Мәсәлән, Һиндстан, Әрмәнстан, Төркия, Мисыр борынгы уен коралларының яңгырашы. Музыкантлар гадәттә этник музыка башкара, ләкин көйләрдә сизелер-сизелмәс кенә татар моңы ишетелә. Один из инструментов, самый новый, это ханг. Это железная такая тарелка НЛО. Миндәге яңа уен коралының берсе ханг. Тимердән ясалган НЛО тәлинкәсенә охшаган. Без аны шушылай гаҗәеп итеп ясыйбыз. Тагын кларнет, ут, гарәп хангы бар. Татар җыры бу уен коралларында яңаша яңгырый. Шул рәвешле шушындый ысул белән без үзебез аша татар мәдәниятен яшьләргә җиткерергә тырышабыз. Илдарга музыкаль эзләнүләрендә танылган җырчы Сати Казанова да ярдәм итә. Для меня он больше, чем этник. Минем өчен ул этник музыкант кына түгел, мин аны мөгъҗизалы сихри музыкант, сирәк очрый торган игелекле, игътибарлы, ихлас кеше дияр идем. Аңа теләсә кайсы вакытта таянырга була. Хәер, Илдар Шеймарданов һәм Суфикс төркеме этник музыкадан тыш башка стильләрдә дә иҗат итә. Музыкантлар мөселман диния нәзарәте белән хезмәттәшлектә. Ел сайын илебезнең мөфтиләр советы үткәрә торган хәйрия проектында катнаша, Рамазан чатырының даими кунагы. Күптән түгел уен кораллары тупланмасында курайда барлыкка килгән. Әлегә солист аны концертларында кулланмаган. Киләчәктә аңа айрым партия язарга уйлый. Һәм ул әлбәттә туган якны, туган нигезне хәтерләтә торган көй булачак ди Илдар. Никадәр иҗатка бирелеп, иҗат белән тукланып яшәсәң дә, барыбер тамагы шаyin ул. Татар халкының иң затлы һәм татлы сыйларының берсе. Катлам эшле зур түгәрәк җимешле бәлеш. Гөбәдия. Кара син ашау дигәндә тагында җанланып китәсең, күзләрең уйный башлый. Шулай инде. Иратның йөрәгенә юл ашказан аша дигән гыйбарә бик дөрес, күпләргә туры килә. Тәмле сыйласаң гына иратның йөрәгенә урын таба алырсың, юл тотарсың. Гомумән, аш-суга осталык
зур дәрәҗә. Менә бу мәсәлән күбәдия пешергән һәрбер хатын кызга да кагыла. Чөнки ул гади генә ризык түгел. Без бүген татар халкының милли яраткан ризыгы күбәдия пешерәбез. Йомырка салам. Тоз салам. Аннары 200 грамм май салабыз. И 2 қалақ песок салам. И 300 грамм süt салам. Hazır қамыр басабыз. Қамырны 5 минутқа көпіртіге қоябыз. Әзір етіп, істеген ясым 400 грамм темеш салам. Азырақ тұз себіз деберем. Песок салабыз. Сиыр майы салабыз үстіне. Яқшылап бұлғатабыз. Табаға майладық. Табаға салабыз. Тура тәміне тәмкірді. Үстіне тура салабыз. Песок салабыз. Песок себезе береміз тура үстіне. Қазір емірқа оғабыз үстіне. Менә күбәдиябез дә пішіп çıktı. Һәр бірімізге саулық, сәламәтлік тілеп қалам. Үткән белән бүгенгегә күпер салынған. Безгә аны саклап, җимер мишәгенә карап торасы, киләсе гасырларга илтәсе, киләсе буыннарга гына тапшырасы кала. Тамырлар ныклы булсын өчен үткәннәрне барлык. Яңа гасыр телеканалының тарихында калган зур вакыйгаларны искә алыйк. 20 ел Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2003 елның 27 июнендә Татарстанның футбол мәктәбе укучыларыннан тупланган җыелма командасы Идел буе федераль округының 1-нче Спартакиадасы турнирында җиңде. Ул Казанда 10 көн буена барды. 5 елдан Татарстан башкаласы транспортны үстерү өлкәсендәге Золотая колесница премиясенә ия булды. Безнең шәһәр 32 номинациянең 7-сендә җиңү яулады. 2019 елның бу көннәрендә Казанда Алтын Урда дәүләтчелегенең килеп чыгышы һәм мирасы дип аталган 6-нчы Алтын Урда форумы булып узды. Анда 14 илдән йөзләп галим һәм тикшеренүче катнашты. Күлмәкне яңа килеш сәламәтлекне туганнан бирле сакларга кирәк диләр. Бу чыннан да дөрес. Шуның айдан без үзебезгә кунакка хирург-флеболог Ирек Шәрипов чакырдык. Ирек, сәлам, хош килдегез. Хәерле көннәр, исәнмесез? Кайнар сәламлебез, исәнмесез. Хәлләрегез? Аллага шөкер, рәхмәт. Флеболог инде ул кан тамырлары белән шөгыльләнүче хирург. Шулай буламы? Әйе, дөрес, кан тамырлары киңәеш җирләрен дәвалаучы табибларбыз. Менә иң беренче сорау, без рекламага китер алдыннан шундый бер гыйбарәне искә төшергән, гарәпләр азрак ашасаң, озаграк яшәрсең ди.
Менә безнең ризыкның, біз ашаган ризыкларның кан тамырларына тәэсире бармы? Бүгенге көнгә безнең доказатель яктанда ризыклар безнең артерияларга күбрәк зиян китерергә мөмкинлек бар, но тамырларга зиян китерми безнең ашаганга карау. Шуның өчен юк, кан тамырларына зиян килми безнең ашауга карап. Нәрсә зыянлы икән безнең кан тамырларыбызга? Безнең кан тамырларыбызга авыр күтәрүләр, бала табулар, корсаклы булып йөрү, хатын-кызларда күбрәк килә дә, и инде безнең спорт белән шөгыльләнгән кешеләр, кемнәр инде безнең штанга тарта, гер күтәрә, безнең корсакның давлениесен күбәйтеп, кан тамырын киңәйтеп җибәрү провокатор факторлар бар шундый. Кан тамыры киңәйеп китте, кан тамырында булган клапаннар, урам капкасы сыман эшлиләр алар. Мин аны яратам шулай аңлатырга пациентларыма. Ачыла, ябыла, канны өскә күтәреп җибәрә. Артериядан төшкән канны тамырдан киременеп китергә тиеш. Кан тамыры киңәйде, стенкалары, урам капкасының күгәннәре киңәйеп киткән сыман, шулай ук капкада ачылып тик тора, менә шулай ачылып тик тора. И төшкән кан аякка басу белән менеп китәлмичә, үзенең түгәрәк кругын ясап, кислород белән тулмыйча, кире төшми, и шул бездә инде менә кан тамыры киңәйүче дип атала. Менә гади итеп аңлаешлы итеп аңлатасың. Андый капканы ничек ремонтлап буласың? Бүгенге көнгә кызганычка каршы теге простой тормышыбызда инде күгәннәрне кире кайтардык та эшләдек булгытман сыман түгел. Бүгенге көнгә только оперативное вмешательство дип атыйбыз біз операция белән генә шул булган тамыр белән шул урам капкасын бергә или инде традицион метод белән кисеп аталар, или лазер белән яндырып куябыз. Гел алып куябыз, юк итәбез. Компрессион оек дип әйтәләр бит әле. Үзегездә бала тапкан хатын-кызларны да искә алдыгыз. Аларга да хәзер киергә кушалар аларны. Файдасы бармы соң? Бүгенге көнгә безнең компрессион трикотажның төрләре бүленә. Алар антиэмболика төре бар, һәм профилактик чоры белән лечебный трикотаж бар. Өч төре. Антиэмболик ул безнең бөтен оперативный вмешательствога, операциягә яткан авырлы хатын-кызларга, ир затларга, кемнәр простой гади операциягә яткан чакта да антиэмболический трикотаж дип атала. Безнең авыручылар ятканда, ятып торганда кан уешып китә. Кан йөрми, әзрәк йөри башлый, тизлеге кими, шуның өчен тромбы җыелмасын өчен антиэмболик трикотаж бар. Профилактик чордан мин һәрбер үземнең пациентыма тәкъдим итәм, беренче класс компрессиялы трикотаж. Ул безнең ярак юлга чыкканда, самолетта очканда, тик утырганда, аяклар шишмәсе өчен һәм тик утырганда кан тамырлары киңәйеп китте, давление булып, менә опять тромбы җыелырга может. И безнең бар компрессион трикотаж, ансы инде лечебный трикотаж дип атала. Ул уже безнең кемнәрдә кан тамырлар киңәйеп чыгып тора, уже диагностический үткәч, табиблар инде төгәл диагноз куйгач, ул чорда инде без трикотажның икенче классын тәкъдим итәбез ки, ул безгә берничек булышмый, ул безгә булыша симптомнарны киметергә. Һәм профилактик чордан инде язвалар, тромболар җыелмасын өчен генә, но тамырдан үзен төптән үк даваламый кан тамырлар киңәю җирен. Ел фасыллары ничектер тәэсир итәме? Нәрсәләр эссе җәй, ул эсселе, суыклы, яңгырлы, җилле. Менә кызганычка каршы бүгенге көнгә минем үземнең эшемдә дә мин аны бик нык сизә башладым. Эсседә кан тамырлары киңәю җиренең осложнениялары күбәеп китә. Ни өчен? Без беренчедән күбрәк эшли башлыйбыз. Кеше тирли башлый, тирли кан тамыры руслысыннан дибез кан тамырларından тирлибез, үзебезнең тиребез аша су чыгып китә, кан куерып китә. И авыр күтәрәбез дә, и безнең кан тамырының стенкасы әзме күпме булса да воспаление ала. И шул воспалениегә куерып киткән кан ябыша башлый. Әкрен-әкрен. Ябышып, менә ул опять тромба. Безнең иң куркыныч инде тромба дигән әйе. И менә шул стенкасына кан тамырының тромба эләгеп, менә тромбофлебит дип атала. Кемнәр инде күптәннән яфалана, ул чорда инде трофический язваларга хәтле җитә. Менә әле күптән түгел генә 2 атна элек пациент обращаться итте миңа, кабул иттем. Җиләк җыям дип чыгып киткән ярак юлга. Шукырга төшкән, тауга менеп маташа, и беләккә генә каты гына ниндидер чытырманыкка элеккәнме сыдырып җибәргән үзенең киңәйгән тамырын. Белеп тора, уйык кимәгән. И безнең кан тамырлары киңәю чире белән азапланган кешеләрнең венозный кровотечение дип атала, ул безнең артериальныйга ашап сиптереп ага башлый. Хәле бетеп көчкә кайтып җиткән. Мондый проблемалар яшь кешедә дә булырга мөмкинме? Иң яшь минем пациентым миңа килгәннәре 15 яшьлек. Ул инде безнең күп чорда беренчедән инде кан тамырлары
тамырлар киңәю шире безнең 95% нәселдән килә. И шуңа балаларда да бик еш күренә башлады. Шуның өчен менә минем үземнеке 15 яшьлек малайны кабул иткәнем бар. 18 яшенә инде җиткәч мин аңарга инде операция ясадым, чөнки мин 18 яшьтән генә ясарга имею право. Менә яшерен батырын түгел, яшь табиб, яшь хирурглардан шикләнәләрме? Мондый тенденция бармы әле һаман? Бу бит әле яшь, кай нәрсә белсен бу? Һәм ни өчен мондый стереотиплар яши икән? Менә элек инде бер 3-4 ел элек сизәдерем. Хәзер инде хөкүмәт хастаханәләреннән киткәнгәме, белмим. Бүгенге көнгә киресенчә рәхмәтемне дә әйтеп китәсем килә. Ул яшьле апалар да киләләр, абыйлар, бабайлар киләләр, бөтенесе ышанып керәләр, курыкмыйча бөтен әйберне күрсәтеп, сөйләп бирәләр. Хәзер инде саллыгына тәҗрибәгездә бардыр. Ничә еллап? Мин кан тамырлары киңәю шире белән 2018 елда эшли башладым. Хезмәт итеп кайтканнан соң инде армиядан. Шул менә 18 елдан берле эшлим. Ирек, рәхмәт, уңышлар сиңа ышанып килүчеләр, мөрәҗәгать итүчеләр инде артканнан артсын, тик ширләүчеләр кимсен иде. Алла бирсә шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт тапшыруга килгәнегез өчен. Кунагыз белән сау булашып, без тапшыруны дәвам иттерәбез. Чистай юл тотыйк. Анда бик матур парк диләр. Ул заманча технологияләрне исәптә тотып эшләнгән. Барган һәрбер кеше анда рәхәтләнеп ял итеп кайта ди. Халкыбызның данлы үткәнен, иҗтимагый тормышын, шатлык фаҗигаларын, казанышларын, борынгы көн күрешен чагылдырган. Яшь буында үткәнебез белән кызыксыну уятырлык, ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләрлек, тормышның кадерен белергә өйрәтерлек кыйммәтле рухи мирасны туплаган музейларга юл тотыйк. Татарстанда Болгар һәм Спас районы территориясендә күп кенә музейлар бар. Шуларның берсе Дворяннар, ягъни Морзалар музее. Киләсе видео язманы карыйк. 1781 елда Бизнә елгасының Иделгә койган урынында уңайлы җирдә Спас йөзе яша. Бу җирләр атаклы дворяннар кулына эләгән. Спас йөзе дворяннары арасында тарихта эз калдырган атаклы шәхесләр аз түгел. Кайберләре дәүләт идарәсе, хәрби хезмәт мәйданында билгеле булса, кайберләре әдәбият, фән, сәнгать өлкәләрендә шөһрәт казанган. Шундыйлар арасында Лихачевлар, Маластовлар, Мусин, Пушкиннар нәселләрен атарга була. Болгар дәүләт музей тыюлыгының музей урамында Спас йөзе дворянлыгы дигән музей эшли. Анда нәкъ менә әлеге дворян нәселләре белән якынрак танышырга мөмкин. Әлеге йорт берничә кабинеттан тора. Биредә без утар хуҗасын күзаллый алабыз. Спас йөзе дворянлыгының күп кенә вәкилләре киң карашлы шәхесләр булган. Иҗат һәм фәнни зәнәләр белән шөгыльләнгән. Мәсәлән, Маластов дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе, ә Андрей Федорович Лихачев археолог, төбәкне өйрәнүче меценат була. Мондагы экспонатлар арасында 19 гасыр азагы 20 гасыр башына караган йорт җиһазлары, киемнәр, өй хуҗалыгы кирәк-яраклары бар. Биредә дворян хатын-кызларына багышланган экспозиция белән танышырга мөмкин. Дворян хатыннары бала тәрбияләү, өй хуҗалыгындагы эшләр белән генә шикләнмәгән. Алар җәмгыять эшләрендә дә актив була. Белем бирү йортларын ачуга зур өлеш кертә. Чыгышы белән Спасск йөзеннән булган дворяннар күбесенчә Казанда, Санкт-Петербургта яшәсәләр дә, утарларына кайтып, туган җирләрендә вакыт уздыру мөмкинлегендә табарга тырышкан. Халыкның яшәү көчен, батырлыгын, кодрәтен күрсәтә торган спорт төре ул әлбәттә
Көрәш? Сен дә беләсең мені? Дұрыс, көрәш. Әгәр көрәшші күндәшін жерден көтәріп, күкірәгі ян башы-аша арқасына сала екен, аңа шиста саф жеңу берілі. Батыр қалу хисін бір нәрсә белән дә чагыштырып булмыйдыр мөгаен. Шулай да келәмгә чыгарга көч тапкан һәр көрәшче минем өчен җиңүче. Томырылдык тормыш уртасына сабан тоятлары сыман, үзебезгә безнең үзгә мәйдан, біз бит көрәшчеләр затыннан. Татар көрәше. Сабан туйларында бил чыныктырып үскән егетләр өчен бик кадерле төшенчә. Берәүләр бу алышларны читтән күзәтүне ярата. Икенчеләр әлеге гаҗәеп матур милли спорт төренә башаяктан шума. Көрәшне гомерлек мавыгуы иткәннәрнең һәрберсенең юл башында остазларының тиңсез хезмәте. Теләче районы Олы Мәтәскә авылы мәктәбендә дә әнә шундый бик күпләргә көрәш серләрен ачкан мөгаллим бар. Ул Венер Әскәров. 94 елда эшли башладым инде мен. Менә бу көрәшә торган егетләрнең әтиләре белән шөгыльләнергә туры килде. Менә 3нче бон, 2нче бон, 3нче бон шикелле килеп чыга инде. Теге бу малайларның хәзер инде энекәшләре дә йөргәч, шундыйрак формада тоям инде мин. Кайсы баланы кызыксындырып, кайберсен үсендереп, үзе ихластан яраткан спорт төренә алып килгән ир-егет ул. Үзе укытучылар династиясе вәкиле. Шәкертләре өчен эшкерсез сөенә дә, көенә дә, кирәк чакта тәвәккәллек белән иң кирәкле киңәшен җиткерә дә белә. Укучылары да ихтирамланга. Үзебезгә кызык, мировой эттердин бурас. Көрәш безгә икенче тормышка биргән. Укуга комачауламыйсың? Юк. Дәресләр калдырып, ярышларда йөреп, әллә шуның өчен шөгыльләнәсезме көрәш белән? Дөньяви белемнәр белән бер рәттән балалар сәламәт булып үсәргә тиешләр. Шуңа күрә без мәктәбебездә спортны үстерү өчен, сәнгатьне үстерү өчен балаларга мөмкинчелекләр бирәбез. Безнең бик яхшы уңышларыбыз бар татарча көрәш буенча. Безнең район мәктәбебез балалары күп еллар дәвамында инде спорт мастерлары, кандидат мастера спортларына әзерләделәр. Монда безнең тренерыбыз Венер Ибрагимовичның уңышы бик зур. Нәтиҗәләргә килгәндә, аларның һәрберсенең нигезендә остазның һәм укучының тырыш хезмәте күпме көче. Мин Россия чемпионы калдым. Татарстанда бердә калдым. Кубок президенты бердә калдым. Мин призер Кубка президенты һәм призер Салаватның кубогының. Нәтиҗәләргә сөенәбез. Калган егетләрем дә кимен куймый. Узган ел менә монда хәзер югалу Исаак дигән егетем призер булган иде, ә быел яңадан 2 егетем призер булды. Бу инде гомумән алганда безнең нәтиҗәләр берәү генә түгел сөенерлек икәнне күрсәтә. Тыйнак кына сөйләсәләр дә, инде яулаган үрләре дә сөенерлек, куйган максатлары да җитәрлек. Дәвамлы булсын. Эй, күбәләк, күбәләк, синең тормыш түгәрәк һәм бик кыска. Түгәрәген түгәрәк, булып кара күбәрәк. Иң зур күбәләк. Иң кечкенә күбәләк. Кара без бер вакытта бер елда сөйли беләбез икән. Менә шундый бәйгеләр бар икән, киләсе видео язмадан күбәләк бәйрәме турында күбрәк белербез. 19 июнь бөтен дөнья күбәләкләр көне. Шул майдан Казанда күбәләкләр бәйрәме уза икән. Төрле мастер-класслар, анимация һәм күбәләкләр уйнату. Әйдәгез әле бәйрәмдә бергә булып кайтыйк әле. Бу бәйрәм Күбәләкләр паркында узды. Эльза Миргаязова паркны ресурс урыны дип атый. 1 ел элек ул Казанда тропик Күбәләкләр паркы оештыруга булган. Мәскәүдә курслар үтеп, чит илләрдән күбәләк җибәрүчеләрне табып, парк оештырган. Парк үзенә табигать белән кызыксынучыларны гына түгел, яңа эмоциялар аларга теләгән кешеләрне дә җәлеп итә. Мотор ясаганнар, күргәзмәсе бик шундый балаларга да бик әйбәт. Шуның өчен мин әйтерем, һәрбер кешегә килеп карасалар, бик үзләренә дә якын була. Тем более менә шундый күбәләкләрне тотып карау, ул үзенә бер төрле яңа ощущениялар дип әйтик инде. Паркта көн сайын дистәләгән күбәләк туа. Аларны Филиппин утрауларыннан, Малайзиядан һәм Көньяк Америкадан алып кайталар.
Паркта 20 төрле күбәләк яши. Аларның бизәкләре бик үзенчәлекле. Бу бизәкләргә сәгатьләр буе карап торып була. Мәсәлән, Павлиноглазка атлас дигән төре көрән һәм сары төстә. Канатларында йылан тиресенә охшаган бизәкләре бар. Бу да маскировка вазифасын үти. Күбәләкләр асылда бер атна, зурраклары бер айга хәтле яши. Эшчәнлекнең миссиясе нинди? Без кешеләрне таныштырабыз экзотик дөнья белән, тропик күбәләкләрне кешеләр сатып алып өйдә үстерәләр, бер-берсенә бүләк итәләр. Ягъни бүгенге көндә кешеләрне шаккаттыру бик авыр. Инде бөтенләй бер бар бит. Туган көнгә барсаң да нәрсә алырга белмисең, кунакка барсаң, якыныңны сөендерим дисәң, нәрсә эшләргә, ничек аны шаккаттырырга белмисең. Һәм без әлеге проблеманы хәл итәбез, чөнки күбәләкләр ул чыннан да көтелмәгән бүләк, аны беркем дә көтеп алмый, ләкин һәр кеше шундый гаҗәеп эмоциялар белән әлеге бүләкне кабул итә. Безнең клиентларыбыз шулкадәр яхшы, безгә экскурсия килә торган кешеләр, алар шулкадәр матурлыкны күрә белә торган шундый матур күңелле кешеләр. Без үз чиратыбызда аларга бәйрәм оештырасыбыз килде. Бүген әнә шушы күбәләкләрне карарга, алар белән танышырга күпме кеше килгән. Олысы да, кечесе дә нәни күбәләкләрне мөгъҗиза итеп кабул итә. Мы сами покупали здесь 4 уже бабочки. Вот одну морфу, голубую. Без монда 4 күбәләк сатып алдык инде. Берсе морфа күбәләге, берсе зәңгәр күбәләк. Балалар өчен бу мөгъҗиза. Алар табигатькә сакчыл мөнәсәбәткә өйрәнә. Бәйрәмдә балалар өчен төрле мастер-класслар үтте. Гипстан һәм тактадан ясалган күбәләк фигураларын буяу, күбәләкләрне тану буенча викторина. Балалар бу кечкенә матур затлар белән кызыксына, монда даими йөри. Шундый бер бала Илдар. Мне нравятся только бабочки, и я люблю наблюдать, как они рождаются. Миңа күбәләкләр ошый. Аларның туганын күзәтергә яратам. Монда күбәләкләрнең төрләренә карарга киләм. Алар шул кадәр матур. Бәйрәм бүләксез буламы инде? Тропик күбәләкләр, курчак белән ферма, күбәләкләр паркына керү билеты уйнатылды. Җылы атмосфера, кызыксынулы күзләр, табигатькә мәхәббәт. Бу бәйрәм менә шулай бик матур үтте. Рухи яктан үстерүче, сагыш моңын таратучы, гөлләр кебек матур безнең туган тел. Аны зурлап күпме җырлар җырланган, иң мөкатдәс шигъри юллар иҗат ителгән. Шаян ТВ телеканалының күчтәнәчен карыйк туган тел шигъре. Телне зурлыйбыз, тик онытмасак та әйбәт булыр иде. Туган ил ул, алтын арышлар, туган ил ул, зифа камышлар, туган ил ул, иркен болыннар, болыннарда нәни кылыннар, туган ил ул зәңгәр диңгезләр, туган туфрак, үскән нигезләр, туган илдә барыбыз бер туган, бик кадерле безгә ул шуңа, туган ил ул, була бер генә, туган илнең кадерен белгенә. Нәрсә шулай карыйсың? Миңа романтик стильдәге киемнәр килешәме? Шибәргә шикмәндә килешә. Гадәттә андый өслүптәге киемнәр хыялый, серле, шигъри җанлы кызларга туры килә. Нәкъ үзең иде, нәкъ үзең. Алайса, ял итәргә бару өчен миңа тагын ал, күк, зәңгәр, ак күлмәк һәм үкшәле босоножкалар да кирәк. Ник мактадым, ял иткәндә нәрсәгә инде алар? Мәсәлән, диңгездә бөтенләй ялан аяк йөрсәң дә була. Хәер, хезмәттәшебез Лилия Гыйзатуллина башка фикердә. Ялга бару өчен нинди кием сайлыйк икән, Лилия? Рәхимит сүз сиңа. Исәнмесез. Күпләр инде диңгездән кайткандыр, кемнәрдер әле барырга гына җыйнадыр. Бүген җәйге ялга гардероб барлау турында сөйләшербез. Киемнәр стильле дә шул ук вакытны уңайлы да булырга тиеш. Ял гардеробын туплаганда төп кагыйдә шундый. Иң кирәкле шул ук вакытны модада булган киемнәрне һәм аксессуарларны барлыйк. Диңгезгә ял итәргә барырга җыйнасыз икән, иң мөһим кием әлбәттә су коену костюмы. Алар өчәү булса яхшы. Берсе кызынырга, берсе су коенырга, берсе иң матуры фотолар ясау өчен. Ял вакытында контент турында онытып булмый бит инде.
Бу урында су кыйноо костюмының 100 жыллык тарихына көз салып алара кеңешти. Отпуск гардеробын барлауына дауам етек. Әлбәттә, чемодан тутырганчы иң элек берничә сорауга җавап бирегез. Ялда сез күпме вакыт булачаксыз? Анда нинди климат, һава торышы? Һәм сез актив ялны сайлыйсызмы? Әллә инде комнакта ятуны өстенрәк күрәсезме? Шу сораулардан чыгып киемнәрне туплагыз. Без сезгә берничә образ тәкъдим итәбез. Каягына барсак та чемоданга иң беренче эш итеп без әлбәттә күлмәк салабыз. Ул җитен, мамык, ефәктән булырга мөмкин. Табигый тукымалысын сайласагыз, үзегезгә дә җиңелрәк булыр. Ул диңгез ярында йөрү өчен дә, ресторан, экскурсияларга кияргә дә уңайлы булачак. Аксессуарларны дөрес сайлаганда гади генә күлмәкне дә төрләндереп була. Икенче шундый ук кирәкле кием шорт. Ул шундый ук база кием һәм аны бик күп киемнәр белән килештереп була. Аеруча шортлар, мамык һәм җитен рубашкалар белән отышлы күренә. Иске джинс шалбарыгызны кисеп тә, хәзер бик модалы булган шортлар ясый аласыз. Кискән урынны текмичә дә калдырырга мөмкин. Топ һәм футболкаларга килгәндә, алар чемоданда күп урынны алмый. Бер-ике табигый тукымалы база футболка, бандо һәм ачык җилкәле топлар алыгыз. Җылы якларда да салкынча булырга мөмкин. Чемоданда джинсы шалбарга да урын калдырыгыз. Фаворитлар арасында ачык төстәге яки ак джинсы. Шулай ук берәр җылырак кардиган яисә джинс куртка да алырга онытмагыз. Аларның оверсайз озын яки кыскалары модада. Диңгез ярында ял итүчеләргә әлбәттә озын ир-атлар күлмәге, кимоно, халат кебек кием дә кирәк булачак. Бош киемнәренә килгәндә яулык яисә шляпәгә өстенлек бирегез. Алар образларны нәзакәтле итү өчен дә, башны кояштан саклау өчен дә бик яхшы булачак. Федора яисә кырыйлары туры булган канатье дип аталган база шляпәләр бу очрак өчен бик урынлы булачак. Гадәттә алар барлык образларда да урынлы күренә. Шулай ук пляжга да, шәһәрдә йөрергә дә уңайлы шопер, кояштан саклаучы күзлек турында да онытмагыз. Ким дигәндә 3 төрле аяк киеме дә кирәк була: кроссовка, пляжга йөрү өчен тигез аслы уңайлы аяк киеме һәм үкчәле аяк киеме. Менә шундый киңәшләр ялларыгыз матур һәм күңелле үтсен дип мин сезнең белән саубуллашам. Җәйнең һәр көне сагынып искә алырлык булсын. Габдулла Тукай дин һәм милләтнең бергә булуын теләгәнди. Казанның ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Ильяс Җиһаншин сүзләренчә, элеккеге хәзрәтләр вәгазьләрендә Габдулла Тукай әсәрләрен кулланган. Казаным сәхифәсенең герое Ильяс хәзрәт Җиһаншин. 1998 елда Ал мәчетнең имам-хатибы итеп сайлана ул. Шул заманнан бирле яңа бистәдә. Ильяс хәзрәт Җиһаншин мондагы урамнарның озынлыгын адымлап әйтеп бирә ала хәзер. 2 дистәдән артык ел яшәгән дәвердә әйтәсем килә, мин барбер ничек кенә булмасын, шушы яңа бистә кешесе дисәм дә хата булмас. Менә әле без бирегә килгән вакытыбызда, шул 90-нчы елларның ахырында, монда әле борынгы әсәрләр сакланганы күренә иде. Ягъни йортлар, агач йортлар, аларның әле бизәкләре дә бар иде.
Монда 3 мәхәллә булган. Менә безнең инде Ал мәчет дибез инде. Аннан шулай монда Ак мәчет, Иске Таш мәчет. Аларның үзләренең мәхәлләләрендә мәдрәсәләре булган. Халык гомумән монда гөрләп, үзләре гыйлем дә ала торган булганнар, шушында хезмәт итеп яшәгәннәр. Бик матур, бик гүзәл булган үз вакытында. Аның алма бакчалары, хәтта шушы Ак мәчетнең үз вакытында имамчылык иткән Афтах хәзрәт, аның улы инде Җават Тәрҗиманов әле үзенең истәлекләрендә язып калдыра. Без монда алма бакчаларында йөргәндә шундый тәмле алмаларны авыз итеп йөргән турында истәлекләрендә язып калдырганы бар. Тарихта гына калган ул алма бакчаларын хәзер Ильяс хәзрәт күтәрергә тели. Аның мондагы шәнлеге сүнгән учакта пыскып яткан бер күмердән кабат учак тергезүгә охшаш. Монысы Иске Таш мәчете. Монда Әмирханнар нәселе вәкилләре имамлык иткән. Мөхәммәд Зариф хәзрәтләре, Мөхәммәд Нәҗип булсын, шул вакытларның аларның әтиләре биредә. Алар инде һәрберсе вафат булганнан соң менә безнең бу Яңа Бистәдәге шушы татар зиратында дәфн кылынганнар. Хәтта аеруча шуны да әйтәсе килә, бу зур мәхәлләләрдән булган инде. Монда үзенең мәдрәсәсе белән дан тоткан 1200-дән артык кешесе мәхәлләдә булган. Ул бит инде зур мәхәллә икәнен аңлата. Хәтта мин аеруча шуны да әйтер идем, Мөхәммәд Зариф хәзрәтләре хәтта Тукай хәзрәтләренең җаназасында укучы хәзрәтләрдән. Ташландык бу архитектура һәйкәле яңартылып, кабат мәчет булып ачылыр дигән өметтә, михавчиклар белән Кызыл Татарстан урамнары чатындагы Ак мәчеткә таба атлыйбыз. Ак мәчет инде ул 1801 елда төзелгән башлаган мәчетләрнең берсе. Ул инде шулай ук борынгы мәчетләр. Инде үзегез белгәнчә инкыйлабка хәтлек булган шушындый тарихи мәчетләрнең бу ахыргысы әле торгызылып бетерелмәгән. Инде менә бу реставрация өлкәсендә эш алып барыла. Менә монда үз вакытында шулай ук улуг шәхесләребез биредә хезмәт кылганнар. Шуларның берсен инде мин әйтеп китәсем килә. Мөхәммәд Садык имам хәзрәт Иманкулый хәзрәтләре, ул инде әле менә безнең танылган шундый татарларда дөнья күләм җиткерелгән шундый улуг эше аның бар. Ул Тәсгилул Баян дигән тәфсирнең дә авторы буларак. Аның инде әтисе әле шулай ук Шәйх Әхмәд хәзрәт Иманкулый хәзрәтләре, ул безнең Ал мәчеттә дә имамчылык иткән булган. Үзенең үз вакытында шулай ук мәдрәсәсе булган. Татарның бик күп күренекле шәхесләрен соңгы юлга шушы Ал мәчеттән узатканнар. Зират капкасы да янәшә генә булган. Соңрак бу урыннар үзгәргән, завод салып куйганнар. Минем һәр вакытта шундый теләгем бар. Яңа Бистәнең үзенең әсәре сакланыр өчен аны ниндидер бер саклана торган оешмасы да булырга тиеш. Анага җаваплы карарга кирәк. Кызганыч, Яңа Бистәнең рухы китә бара шул. Ул рухның сакчылары шушы мәчетләр сыман. Үткән белән бүгенгегә күпер салынган. Безгә аны саклап, җимермичә генә карап торасы, киләсе гасырларга илтәсе, киләсе буыннарга гына тапшырасы кала. Тамырлар ныклы булсын өчен үткәннәрне барлык. Яңа гасыр телеканалының тарихында калган зур вакыйгаларны искә алыйк. 20 ел Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2003 елның 27 июнендә Татарстанның футбол мәктәбе укучыларыннан тупланган җыелма командасы Идел буе федераль округының 1-нче Спартакиадасы турнирында җиңде. Ул Казанда 10 көн буена барды. 5 елдан Татарстан башкаласы транспортны үстерү өлкәсендәге Золотая колесница премиясенә ия булды. Безнең шәһәр 32 номинациянең 7-сендә җиңү яулады. 2019 елның бу көннәрендә Казанда Алтын Урда дәүләтчелегенең килеп чыгышы һәм мирасы дип аталган 6-нчы Алтын Урда форумы булып узды. Анда 14 илдән йөзләп галим һәм тикшеренүче катнашты. Тормышта бәхәсләшергә дә туры килгән. Килгәли генәмесең? Кайбер чакта кызганыч та була. Хәзерге заманда дискуссияләр интернет мәдәниятенең аерылгысыз өлеше. Тик без дөрес итеп бәхәсләшә беләбез микән? Гади әйбер кебек тоелса да, чынлыкта бәхәс ул сәнгать.
1923 yılda Sergey Pavarnin isimli ataqlı Rus mantıqçısı şuşu məsələgə bağışlap məxsus kitap шығара. Onda o dürüs itib bəhəsləşirgə irətə cəmməğət. Bəhəsləşməgiz minім bilən, yəmi? Hər kişinin öz fikri var, һәм ул башкаларныкы белән туры килмәскә дә мөмкин. Нәтиҗәдә бәхәс туа. Бәхәс вакытында дөрестлек табылса яхшы, тик ул күп вакытны үз дөрестлегенә дәлилләүгә кайтып кала. Бәхәс ызгышка әйләнмәсен өчен этикет кагыйдәләрен искә төшерергә кирәк. Корал Лилия. Иде бер спектакльгә барыйк әле. Мин бит кичә генә бардым әле Илгиз Зәйневның «Тормышмы» бу спектакленә. Тормышмы бу бит Фәрит Бикчәнтаевныкы. Ничек инде Фәрит Бикчәнтаев син бутыйсың? Мин афиша күз алдымдан да Илгиз Зәйнев «Тормышмы бу» дип язылган иде. Туктале, анда бүтән олымнар да Фәрит абыныкы инде. Юк инде Илгиз Зәйнев. Юк, син белмичә нигә әйтәсең, син бит театрал кеше. Мин кая укыганды белисең син, Илгиз Зәйнев. Бикчәнтаев дим. Зәйнев. Шуны онытмагыз, һәр кеше үзен дөрес дип саный. Һәм аның шулай дип уйларга хакы бар. Бәхәсне читтән күзәтергә өйрәнегез, фикерләрне кабул итегез. Инде оппонентыгызга ямсыз сүзләр кычкырасыгыз килсә, 10га кадәр санап алырга мөмкин. Ничек кенә ачуыгы чыкса да тынычлык саклап калырга тырышыгыз. Мөгаен бу төп кагыйдәдер. Әйе, киңәш бирүе рәхәт. Әмма онытмагыз, бу сезнең оппонентыгыз алдында бер башка өстен итәчәк. Димәк, дөреслекне дәлилләүдән җиңелрәк булачак. Югайды алмазга шалтыратабыз. Хәзер ул безгә әйтер кем икән? Әйдә алайсың. Алмаз, сәлам. Каралы безнең монда бәхәс килеп чыкты әләйсән белән. Тормышмы бу спектакленең режиссеры Илгиз Зәйнев бит. Нәрсә, Бикчәнтаевмы? Юк, Бикчәнтаев түгел. Илгиз Зәйнев тә түгел. Айдар Җаббаров. Бәхәс вакытында әңгәмәдәшеңә әйтергә ярамаган берничә фразаны карап үтик. Син теге вакытта хаклы түгел идең бит. Эй, сиңа тагын. Синең гомер буе булды бит инде. Иләйсән, театр юлында йөреп, театр белгечлегенә укып, шул тормышмы буның кем куйганын белмәгәч инде, син әйтер идең. Лилия, үзең дә әле афишларга карап йөрияме? Нәсә син менә төрттерәсең афиша. Быел безнең Татарстаныбызда достаннар һәм гырыф-гадәтләрен саклау елы дип игълан ителде. Шул уңайдан әлбәттә безнең манзара тапшырда бу юнәлешкә битараф кала алмый әлбәттә. Без булдыра алганча күбрәк итеп достаннарга, гырыф-гадәтләргә басым ясарга тырышабыз. Бүген бездә кунакта Руслан Габитов. Ул Шура Батыр достанын сезнең хузурыгызга җиткерә. Руслан. Şurabız
Әфәрин, шыннан да менә ил үстенә килгән явылга каршы чыгарлык егетләребез бар. Шуларның берсе менә Шура Батыр булган. Бүген көнгә дә бик актуаль, нишләтәсең, ил көннәребез тыныч булсын дигән теләктә әлеге дастанны башкарган риваять төркеменең җитәкчесе Руслан Габитов белән без инде әңгәмәне кырырга әзер. Руслан, сәлам, хуш килдең. Алла шөкер, исәнмесез. Дастан өчен аеруча рәхмәт. Менә курайыңны саклап тордым. Борынгы курай ахраймы? Бу курай түгел, бу дуслар. Без бит Төркмәнстанда булып кайттык, әле менә күптән түгеленә кайттык. Мин анда таныштым бирдә булган музыкантлар белән. Мин аларга үземнең курайны, алар миңа үзләренең төйдүк дип атала. Каргы төйдүк. Тик кураймысың инде ул? Бу шулык узын курай. Шулык менә сыбызгыбыз өлеше булмаган курай. Шулай ук җиде нотадыр инде. Юк. Айырмасы бармы соң Берәү, курай белән? 2, 3, 4, 5, 6 нот айырмасы бар. Монда безнең көйләрнең уйнау читенрәк, монда инде шәрык музыка. Пентатоника ахрылмаган инде. Пентатоника башка төрле монда. Төркмәнстанда бу Сабан туенда булган хәлме? Шунда алыш-бириш булды миндә. Төркмәнстанда һәр вакыт төрле чаралар уза. Менә шуның берсе халыкара бию фестивале узды. Шунда без инде Татарстанны күрсәтергә бардык. Татарстан мәдәниятен. Син һәр төбәккә барганда шулай уен кораллары белән алмашып кайтасыңмы? Әйе, әлбәттә, минем бит Моңсуандагы сәхифәсе чыга, шунда мин. Без беләбез аны, кайсы тапшыруда чыга икән, улаймы? Әйе, сәхифә. Шунда инде мин җыям, Алла берсә күрсәтермен, алдарак шушы уен корал сөйләрмен. Килештек, рәхмәт. Төркмәнстанда үзебезнең татар милләтенең данын яклап кайттыгыз, ничек каршы алдылар һәм? Әлбәттә, шундый яхшы каршы алдылар, үзләренең бавырсакка охшаган инде безнең. Әйе, шәк-шәккә охшаган. Каршы алдылар, шундый матур җиргә урнаштырдылар. Бер яктан диңгез, икенче яктан тау, шундый елмаеп, матур итеп фестивальләре зур, шундый уза бию фестивале 10-11 илдән килделәр. Әйе, без инде татарлар һаман тынгысыз бит инде, тынгысыз йөрәкләр. Без фестивальдан тыш андагы бирдәге музыкантларны җыеп, үзебезнең шундый шәхси бер утыру эшләдек. Бүгенге музыкаль күчтәнешнең икенчесе нәрсәдән гыйбарәт, нәрсәгә басым ясала? Беренчесе дастанга басым ясалса, икенче күчтәнештә? Икенче күчтәнеш бунсы шулай ук традицияларга караган, безнең курай традицион уен коралы. Курай уйный кызлар дигән җырны без Айгөл белән икәүләп башкарачакбыз. Рәхим итеп менә башкарыгыз әле. Риваять төркеменең солистлары Руслан Габитов һәм Айгөл Галәветдинова. Айгөл Галәветдинова башкаруындагы кызлар уйный курай дигән музыкаль номерга игътибар итик. Рәхәтләнеп тыңлыйк.
ясына чумып, талпыныр йөрәкләрең шул, талгына җилләр. Искәндәр, хыял дәрьясына чумып, талпыныр йөрәкләрең шул, талгына җилләр. Искәндәр. Күлмәкне яңа килеш әсәләмәтлекне туганнан бирле сакларга кирәк диләр. Бу чыннан да дөрес. Шуның айдан без үзебезгә кунакка хирург-флеболог Ирек Шәрипов чакырдык. Ирек, сәлам, хош килдегез. Хәерле көннәр, исәнмесез? Кайнар сәламлебез, исәнмесез. Хәлләрегез? Аллага шөкер, рәхмәт. Флеболог инде ул кан тамырлары белән шөгыльләнүче хирург. Шулай буламы? Әйе, дөрес. Кан тамырлары киңәеш җирләрен дәвалаучы табибларбыз. Менә иң беренче сорау, без рекламага китер алдыннан шундый бер гыйбарәне искә төшергән, гарәпләр азрак ашасаң, озаграк яшәрсең ди. Менә безнең ризыкның, без ашаган ризыкларның кан тамырларына тәэсире бармы? Бүгенге көнгә безнең доказатель яктан да ризыклар безнең артерияларга күбрәк зыян китерергә мөмкинлек бар, но тамырларга зыян китерми безнең ашаганга карау. Шуның өчен юк, кан тамырларына зыян килми безнең ашауга карап. Нәрсә зыянлы икән безнең кан тамырларыбызга? Безнең кан тамырларыбызга авыр күтәрүләр, бала табулар, корсаклы булып йөрү, хатын-кызларда күбрәк килә дә, и инде безнең спорт белән шөгыльләнгән кешеләр, кемнәр инде безнең штанга тарта, гер күтәрә, безнең корсакның давлениесен күбәйтеп, кан тамырын киңәйтеп җибәрү провокатор факторлар бар шундый. Кан тамыры киңәеп китте, кан тамырында булган клапаннар, урам капкасы сыман эшлиләр алар. Мин аны яратам шулай аңлатырга пациентларыма, ачыла, ябыла, канны өскә күтәреп җибәрә. Артериядан төшкән канны тамырдан киремленеп китергә тиеш. Кан тамыры киңәйде, стенкалары, урам капкасының күгәннәре киңәеп киткән сыман, шулай ук капкада ачылып тик тора, менә шулай ачылып тик тора. И төшкән кан аякка басу белән менеп китәлмичә, үзенең түгәрәк кругын ясап, кислород белән тулмыйча, кире төшми, и шул бездә инде менә кан тамыры киңәеп дип атала. Менә гади итеп аңлаешлы итеп аңлатасың. Андый капканы ничек ремонтлап буласың? Бүгенге көнгә кызганычка каршы, теге простой тормышыбызда инде күгәннәрне кире кайтардык та эшләдек булгытман сыман түгел. Бүгенге көнгә только оперативное вмешательство дип атыйбыз без операция белән генә шул булган тамыр белән шул урам капкасын бергә или инде традицион метод белән кисеп аталар, или лазер белән яндырып куябыз. Гел алып куябыз, юк итәбез. Компрессион уйык дип әйтәләр бит әле. Үзегездә бала тапкан хатын-кызларны да искә алдыгыз. Аларга да хәзер киергә кушалар аларны. Файдасы бармы соң? Бүгенге көнгә безнең компрессион трикотажның төрләре бүленә. Алар антиэмболика төре бар һәм профилактик чоры белән лечебный трикотаж бар. Өч төре. Антиэмболик ул безнең бөтен оперативный вмешательствога, операциягә яткан авырлы хатын-кызларга, ир затларга, кемнәр простой гади операциягә яткан чакта да антиэмболический трикотаж дип атала. Безнең авыручылар ятканда, ятып торганда кан уешып китә. Кан йөрми, әзрәк йөри башлый, тизлеге кими, шуның өчен тромбы җыелмасын өчен антиэмболик трикотаж бар. Профилактик чордан мин һәрбер үземнең пациентыма тәкъдим итәм, беренче класс компрессиялы трикотаж. Ул безнең ярак юлга чыкканда, самолетта очканда, тик утырганда, аяклар шишмәсе өчен һәм тик утырганда кан тамырлары киңәеп китте, давление булып, менә опять тромбы җыелырга может. И безнең бар компрессион трикотаж, ансы инде лечебный трикотаж дип атала. Ул уже безнең кемнәрдә кан тамырлар киңәеп чыгып тора, уже диагностический үткәч, табиблар инде төгәл диагноз куйгач, ул чорда инде без трикотажның икенче классын тәкъдим итәбез ки, ул безгә берничек булышмый, ул безгә булыша симптомнарны киметергә.
Һәм профилактик шардан инде язвалар, тромбалар җыелмасын өчен генә. Но томырдан үзен төптән үк даваламый кан тамырлар киңәюшерен. Ел фасыллары ничектер тәэсир итәме? Нәмсәр эссе җәй, ул эсселе, суыклы, яңгырлы, җилле. Менә кызганычка каршы бүгенге көнгә минем үземнең эшемдә дә мин аны бик нык сизә башладым. Эсседә кан тамырлары киңәюш җиренең осложнениялары күбәеп китә. Ни өчен без беренчедән күбрәк эшли башлыйбыз? Кеше тирли башлый, тирли кан тамыры руслысыннан дибез кан тамырларından тирлибез, үзебезнең тиребез аша су чыгып китә, кан куерып китә. И авыр күтәрәбез дә, и безнең кан тамырының стенкасы әзме күпме булса да воспаление ала. И шул воспалениега куерып киткән кан ябыша башлый. Әкрен-әкрен. Ябышып, менә ул опять тромба. Безнең иң куркынычы инде тромба дигән әйе. И менә шул стенкасына кан тамырының тромба эләгеп, менә тромбофлебит дип атала. Кемнәр инде күптәннән яфалана, ул чорда инде трофический язваларга хәтле җитә. Менә әле күптән түгел генә 2 атна элек пациент обращаться итте миңа, кабул иттем. Җиләк җыям дип чыгып киткән ерак юлга. Шукырга төшкән, тауга менеп маташа, и бәләкәй генә каты гына ниндидер чытырманыкка эләккәнме, сыдырып җибәргән үзенең киңәйгән тамырын. Белеп тора, уйык кимәгән. И безнең кан тамырлары киңәюш җире белән азапланган кешеләрнең венозный кровотечение дип атала, ул безнең артериальныйга ошап сиптереп ага башлый. Хәле бетеп көчкә кайтып җиткән. Мондай проблемалар яшь кешедә дә булырга мөмкинме? Иң яшь минем пациентым миңа килгәннәре 15 яшьлек. Ул инде безнең күп чорда беренчедән инде кан тамырлары киңәюш җире безнең 95% нәселдән килә. И шуңа балаларда да бик яшь күренә башлады. Шуның өчен менә минем үземнеке 15 яшьлек малайны кабул иткәнем бар. 18 яшенә инде җиткәч мин аңарга инде операция ясадым. Чөнки мин 18 яшьтән генә ясарга имею право. Менә яшерен батырын түгел, яшь табиб, яшь хирурглардан шикләнәләрме? Мондый тенденция бармы әле һаман? Бу бит яшь, кай нәрсә белсен бу? Һәм ни өчен мондый стереотиплар яши икән? Менә элек дип инде бер 3-4 ел элек сизәдем. Хәзер инде хөкүмәт хастаханәләреннән киткәнгәме, белмим. Бүгенге көнгә киресенчә рәхмәтемне дә әйтеп китәсем килә. Ул яшьле апалар да киләләр, абыйлар, бабайлар киләләр, бөтенесе ышанып керәләр, курыкмыйча бөтен әйберне күрсәтеп, сөйләп бирәләр. Хәзер инде саллыгына тәҗрибәгездә бардыр. Ничә еллап? Мин кан тамырлары киңәюш җире белән 2018 елда эшли башладым. Хезмәт итеп кайтканнан соң инде армиядан. И шул менә 18 елдан берле эшлим. Ирек, рәхмәт, уңышлар сиңа ышанып килүчеләр, мөрәҗәгать итүчеләр инде артканнан артсын, тик ширләүчеләр кимсен иде. Алла бирсә шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт тапшыруга килгәнегез өчен. Кунагыз белән сау булашып, без тапшыруны дәвам иттерәбез. Чистайга юл тотыйк. Анда бик матур парк диләр. Ул заманча технологияләрне исәптә тотып эшләнгән. Барган һәрбер кеше анда рәхәтләнеп ял итеп кайта ди. Гармончылар, баянчылар һәр вакыт хөрмәттә. Ничектер аларга башкача караганнар. Бер баскычка күтәребрәк дипме, инде хөрмәт итебрәкме? Дөресе дә шул, хәзер дә шулай дәвам итә. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Безнең бүген кунакта музыкант Ильяс Шарипов. Ильяс, сәлам, хош килдең. Сәләмнәрме, сәлам. Иң беренче рәттә әйдә, ничә ел укыйсың иде? Ник укыйсың? Кем өйрәтте? Кем бар баянга укы дип әйтте? Гомумән баянга килүем минем әти-әниемнең бик зур теләге булгандыр ул. Әти менә улымның бер шундый төпле кулы тотып эшли торган эше булсын дип, беренче сыйныфта мине музыка мәктәбенә биргәннәр алар. Хәтта мин музыка мәктәбенә килгәндә баянның нәрсә икәнен белмидем дә. Димәк, ничә ел музыка мәктәбе? 7 ел музыка мәктәбе, аннары училище 4 ел, аннары консерватория. Инде. Әйе. 15-16 елга. 15-16 елга шунда җыела инде. Әйе.
Демек, бірінші баяныңызны хәтерлейсіз ме? Бірінші баянны хәтерлеймін, қып-қызыл этюд деген баян еді ол. Исән мәлі ол? Исән. Сақлап тұтасың? Сақлап тұтам, менің енді бір шындай матур ғына позициям бар. Өзімнің болған ойын құрыларымны тігі бір қояда бермеу, сатмау, аларны матур ғына жиып бару. Әміне, баяншы өз баянын кішіге ойнап қарарға да бермейді, сақлап тұта. Сен де шындай ма? Әйе, ол тігі өз қатырын кебек. Ну, пока үйленмеген, но шулайрақ деп білем. Жәмәғат шәп рекламы болды бай ма? Өз қатырын кебек, тегәлі мен үйленмеген дей.Иратлар машиналарын шулай яраталар инде. Кімдер мене баян? Мен баянны, әйе. Бүтін баяншыда да машина yok шулай әлі, адысында есепті тұтырға керек. Бүтін баяншыда бұлға тейіш болуын. Неше ойын құралайын, неше қатының бар? Ғұммен санасаң 15 ләп қатының бар міне. Сұбхан, әйе, аңладық біз. Тегі иленешегіне біреу болсын деп етті дей. Нендей гармонны яқынырақ өзетесің? Тальянны ма, міне 2 тілінні ме, 3 тілі баянны ма, 5 тілі баянны ма, аккордеонны ма? Мен аларны айырмын, алар барысы менің үшін яқын тегі. Нендегіне баянны алсаң да, гармонны алсаң да, тальянны алсаң да, ол барыбір біздің татар халқынан шыққан ойын құраларының бір сілері бетім. Әйе. Демек, бүтін үстінде да ойнайсың? Бүтін үстінде да ойнайым, әйе. Бүтін үстінде яратып ойнайым. Музыка ойын құраларын өзетесің? Нәрселерді ойнайсың тағын? Ғұммен гармонның кішкене түрлері бар менде әтіге. 7 клавишадан башлап, 4 клавишаға қадар. Ең кішкенелері бар. Қурай, жулай оқтығы фортепиано. Ол бетінде ятқырған тальян деп әйтелді. Ятқырған тальян әйе. Нәфәрин, нендей репертуарны өзетелер міне қазіргі заманда? Яшілер ме, үлкенлер әлбәтте өткенін сағынадыр енді. Яшілер заман шарақны тілейдір. Әміне сен өзің нендей репертуарға үстінлік бересің? Бик қызық міне өзімнің шондай күзетуім болды. Нешіккені замана өзгермәсін, нендегені заманша требованиялар келіп шықмасын, барыбір яшілер де шулай оқ татар халқының музыкасына ұмтыла. Барыбір гармонның орынын һәм аның кереклігін ұнытмайлар. Ильяс, сен бұлай міне бақытлы ма? Өз тілегеніңе еріштім деп айта аласың? Хөнәрің профессияң міне қанағат? Бик қанағат. Білесіз ме, қоядыр анда концертқа барайым ма, қоядыр оркестр білен шығыш жасауымы. Баян білен ғұммен ішлеу, менің үшін ішлеу түгіл, өзіңе ләззет алу. Менә шул қанағатлығың біз қазір манзара тапшырында да көрірбіз. Әлі сеңа бағышланған мақсус сюжетті әзірлене, біз әні келесі шығарышларды алда бірсе көрсетірбіз, уақыда береміз. Қазір енді өзімізше татарша деген музыкаль тізмәні біздің манзара тапшыруларында да жеткірірсің. Біздің манзара сахнасында Ильяс Шарипов иқтибар білен қарағыз.
Афарин! İlyasқа рахмет яусын. Менә битән бармаклары сайын шифа диләр бит инде. Буыннары сызламасын бүрек. Bir баяншының да һәр йортта, һәр гаиләдә, һәр көн бәйрәмгә тиңдәй дәрәҗәдә үтсен иде. Һәр көнегез бәйрәм шәүтсен. Аллаһы Тәгалә иләрегезгә нур иңдерсен, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Амин. Якынлашып килгән инде бу сагада торган Корбан гаете бәйрәме мөбаррәк булсын. Чалган корбаннарыбыз кабул булсын. Исәнлектә, иминлектә күрешергә язсын, хөрмәтле газиз милләттәшләребез. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.